Біздің Әбделмәмбәт мәктәбендә 130-дан ашу бала оқый. Біздің дүрт ауылдан тағыла балалар келіп, мәктәп интернатында яшайдар. Әлбетте, балаларға біз біліммен бірге тәрбиелі беребіз. Біздің мәктәпте спорт бойынша, робототехника бойынша республикала кең билдерлік яуланы. Әмма біз оқуда қалышмайбыз. Бүгінгі күнде біздің Кубок Гагарина деген олимпиадала біздің мәктәп кубок менен бүлекленді. Бөрйән районында ең яхшы мәктәп деген шулай ук біздің ошо Кубок Гагарина республика кемелінде бір оқусы біз еңімсі болға, екі оқусы біз призер болды енді. Һәм түрлі кемелдегі олимпиада, түрлі техник юнәлештәге ярыштар, фестивальдарда біздің оқушылар алдыңғылықты бермей, заман менен бірге атлап, түрлі ярыштарда катнашып, моторын айтып яшәп атабыз. Һәм оқушылармен бірлікте түрлі гранттарда катнашабыз. Гранттардың хезмәтләре булып, мәктәп музейін яңырттык, медиа центр булдырдык. Һәм шулай ук балалар майдансыгы, һәм робототехника бүлмәһе, бик күп проекттар менен оқушылармен берлектә еңеп, матди техник базаны ныгыттык инде. Әлбәттә, оқушыларның рухи байлыгы турында ла онытмайбыз. Без оқушылар менен мәктәп менен дип әйтсәк тә була, Аманат каярдык. 1-нче класстан алып 5-нче класска тимге оқушылар бүтәһеле Аманат журналына язылдылар. Улар Аман журналын язылып кына карамайдар, онда улар уны укып баралар, класс сәгатьләрендә кулланалар. Бигрәк тә башлангыч сыйныф итәкчеләре үзләренең дәрес вакытларында бик кулайлы итеп кулланалар инде журналды. Һәм шулай ук безнең укучылар онда үзләренең иҗади эшләрен дә ибәреп, үзебезнең иҗади емештәрне дип әйтәйек, Аманат журналы битләрендә күреп барабыз. Артабанда ошо безнең дуслык һуынмаһын, тик ныгынһын. Балаларның ошо тәрбияләүдә, белем бирүдә бергәләп эшләрбез.